Ассаламу алейкум. Мына мәсәлән көне буе кышын урманда йөрисең икән, тәһарәт алырга мөмкинселек булмаһа, нисек тәһарәт алырга? Һәм намазларны кыскартырга буламы? Кышкы һавыкта шул урманда йөргәндә дип сорагандар. Һәйбәт сорау, безнең якта бу кәрәкле мәсьәләләр ул. Беренчедән сораган кеше бәлки белмәйдер, ислам динендә тәһарәт урынына таяммум алып була. Таяммум ягъни һау менән түгел, тупракка һугып, кулдарыңды, битеңде һыйпау. Буның әлбиттә теге дөрес ысулы булырга тиеш. Я YouTube'та карагыз, яки берәй кешенән сорагыз, күрһәтеп бирһен инде. Тавыш хат менән аңлатуы озын. Таяммум, әгәр тәһарәт ала алмаһа, кеше таяммум кыла. Тупраклы я саңлы ергә кулдарын һугып, шул кулдарын һыйпап, битен һыйпап. Тагы бер әйтәбез, белгән кеше күрһәтеп бирһен. Намазларны кыскартуга килгәндә, әгәр кеше урманда йөрий икән, минең аңлавымча ул сәфәрдә түгел, бәлки ана шул утырган авылның эргәһендәге урманда берәй эше бардыр. Был кеше сәфәрдә түгел, тимәк ул намазларын кыскартмай. Чөнки намазны кыскарту ул сәфәр вакытында эшләнә. Сәфәр булмаганда намазларны кыскартырга ярамай. Ләкин ул намазларны куша ала, кардәшләр, куша ала. Буның туралы сахих көсле хадис бар, Пәйгамбәрбез турасында әйтелгән. Джама Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям бәйнә az-зухри вал-асри ва бәйнә al-магриби вал-иша бил-Мәдинәти фи гайри хауфин вала матар. Икенче версияла вала сәфәр. Пәйгамбәр, Алла Тааланың илчеһе, Мәдинәдә булган сагында өйлә һәм икендене, акшам һәм ястуны, гарәпчә әйткәндә зухр менән аср, магриб менән иша намазларын бергә кушкан. Нисек бергә кушкан? Өйлә менән икендене бергә укый. Һәм шулай ук акшам менән төнге намазны бергә укый. Ләкин ихтибар итегез, мана икенде менән акшам намазын, мәсәлән, кушмайдар. Кыскаһы өйлә плюс икенде була инде бит. Һәм магриб плюс ясту. Шул икенде менән акшам намазы юк, бергә кушылмай. Шул хадистә әйтелә, бер ниндәй дә куркыныч хәл булмаганда һәм бер ниндәй дә ямгыр булмаганда ул буны эшләне тиелә. Икенче версияла бер ниндәй дә сәфәрдә булмаганда. Кыскаһы шу хадискә таянып галимдар фәтва бирәләр, әгәр кеше хатта сәфәрдә булмаһа, намазларын кушып укый ала. Бул ниндәй осракта була? Әйтәйек, берәй кеше хирург булып эшләй бит. Ул бит ташлап китә алмай. Ана шул гамәлият кылган вакытта бәлки ул тулыгынча өйлә, икенде намазы вакытында шул эше менән мәшгуль. Ул гамәлиятте, операцияны ташлап китә алмай. Кеше үлә ала бит инде. Шуга ана шул өйлә менән икендене ул бергә кушып укый. Бергә кушып, кыскартмай, ләкин бергә кушып укый. Әйтәйек, эше беткәс барып тәһарәт алдыла, монда өйләне укыны бит. Шуннан өйләне бетергәндән һуң икендене укыны 4 рәкәт, шуннан тагы 4 рәкәт. Мана шулай кушты кыскаһы намазларын. Шулай ук мына урманда йөргәндә кеше, әгәр тәһарәт алуының өчен кыен икән, таяммум алала һәм намазларын укып куя. Я теге һәр бер намазны айырым вакытында, я нык кыен булһа, мәсәлән, өйлә менән икендене бергә кушып укый, я киске намазны төнге намаз менән бергә кушып укый. Мана шулай, кардәшләр.